Шайтан таяклары каршы алабыз. Fizra, forma basıydı. Dışqa çıqdıq, texnoga ko'rdi. Көрек бізге тұтырды, тышта қотабыз, біз қотабыз. Siz ne işliysiniz? Айдар кышкырмаларга аларда бит лом. Ha, lom, minenden korkmayayım. İslam şeyini uzun ol hala. О, селфи. Siz nerse isterler mini? Kimini uylap çıkardı? Трудовик, Yok, kimini көрсәтергә кушты? трудовик дем бит инде. Kimsin ул? Минем әти. Яры, сездән менән башка бер әйбер бармысың? Biz вообще стереотипларны ватабыз. Безнең авыл турында шаяртылар. Юк! Безнең мәктәп турында шаяртылар. Юк! Безнең килгән кыш турында шаяртылар. Юк! Безнең парлар турында шаяртылар. Юк! Безнең вообще миниатюралар бармы? Юк! Синең акылың бармы? Юк! Ярар, созмыйбыз. Башлыйбыз. Юк! Башлыйбыз. Күз алдыгызга китерегез, шәһәр кызы әбис янына кунакка кайткан. Әби кара, мин татуировка ясаттым. И, молодец! Хәзер синең ирең сине югалтмас инде. Нигә алай дисең? Соң, бездә бит тамга куябыз тавыкларга югалтмас өчен. Ну, әби. Һәрбер мәктәптә шундый бала бар. Ey, Timur. Күз алдыгызга китерегез, урыс белән татар урамда басып торалар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. В смысле, вы когда приветствуетесь, меняете слова? Ну бездә шулай инде. Привет, как дела? Дела как привет? Һәрбер мәктәп дискотекасында үзләрен иң кызыклы итеп шутлаучы кешеләр бар. Ойдар, без монда шундый кызык. Ey, kişiler bizge karab güleler. Менә Ойдар, 7нче сыйныф укучылар минем труд дәресенә йөрми башладылар бит. Ey, alar fizkulturaga da formsыз yürüyler. Дуслар, тиздән яңа ел җитә. Кыш бабайдан бүләккә кем нәрсә тели? Эх, миңа машина бүләк итсеннәр ие. Ә миңа аю. Ә мин алка телим. Миңа яңа ел үткәргә хаты кирәк иде. Нигә беркемнең дә ярым финалга үтәргә теләге юк? Çünkü o babaydan түгел, ә бездән тора. Шайтан таяклары КВН командасы, рәхмәт. Әйе юләр иде, тик барып, бер яшәде.